Hayırlı irte Tur efirda Tatarstan yanılıkları stüdiyede İdil Qiyamov bizning bugungi çıkarılışta. Tatarstanda iş urunlarında hem cemaat transportunda Covid'dan saqlanuş şaraları küçeytildi. Milik salımların tülöv 1 dekabrda tamamlana Respublikada salım boyunca buruşlar kütme. Qozanda tınışlıq urnaşdırışı güçlərinin nizaqlı həllərini jeyğa solu boyunca sınavları uza. Tatarstanda Covid'dan saqlanuş şaraları küçeytildi. Bu atnada iş berушілер прививка ясатмаған хезмәткәрләрне эштән шитләштерде яки дистанцион режимга күчерде. Яңа шикләүләрнең үзенчәлекләре турында киләсе язмада. Gün ortasında cemaat transportu salonları yartılaş boş. Barısı da diyerlik bitlik giyip otura. Avtobuska kiruvchi pasajirlarni konduktor kontrolda tuta. Bar kishi bitlikten bulurga teyish. 90-95. Pasajirlarning 90-95% bitliklerden geri. Bitliksiz salonga kiruvchilarni tekshiruv bo'ladi deb oldin kishaytib qo'yam. Inspektorlar qoida buzuvchilarni shtrafga tortirga huquqli. Jamoat transporti sistemasi eliga shunday rejimda ishlaydi. Ammo tizdan qoidalar tog'inda qoplaylarna. 2 haftadan so'ng 18 yoshdan ulkanroqlar jamoat transportidan boritik QR kod yoki Covid'dan прививка sotuvlu turunda bilishma bo'lganligini foydalana ola. 2 haftadan so'ng bilishmalarning elektron o'rnagi formalasha. Jamoat transporti nishigishlar, QR kodlarni kim tekshirar? Eliga pasajirlar tashqindan kemeti bilan nishlarga ekanligi belgilanmagan. Pasajirlar yutuvchilar qoidalar tugal yozilgan dokumentni kuta. Jamoat transportida kodlar kiritish uchun tog'i 2 hafta vaqt qoldi. Pasajirlar yutuvchilar tugarak istal yonida barliq qoidalar bo'yicha fikr olishtirga mumkin bo'lar deb umidlana. Shunday kodli sistema respublika yuqori yurtlarında da kirtila. Studentlar darslarga borib QR kod bilangina elaga ola. Shiklavlar 60 yoshdan ilkanroq zotlarga da qog'ila. Прививка turunda kod yoki прививкадан to'yu turunda bilishma bo'lmasa, ularni jamoat transportuna kiritmaylar. Bu Covid'dan o'lim ishtiroklarining ortug'una bog'liq. Bilakda ulkan yoshdagilar orasida. Faris Muhammadov, Bulashakiyev, Nikita Graxantsev, Tatarstan yanılıqları. Хәзерге вакытка милек салымнарын Татарстанда яшәүчеләрнең 4тән 1-генә түләгән салым органнары вәкилләре искә төшерә. Салым түләүнең соңгы вакыты 1 декабрьгә кадәр генә. Тулырак киләсе репортажда. Хәзер Татарстанда дистанцион рәвештә 700 мең кеше салым түли. Ел сайын салым түләүчеләрнең шәхси кабинетында электрон хәбәрләр арта бара. Сирин Халикова, мәсәлән, салымнарны дәүләт хезмәтләре порталы аша түли. Потому что это очень удобно, упрощает. Бу бик уңайлы, гади, бер каяда барып торасы түгел. Бүтән түләү процессын өйдә генә үтим. Тик республикада яшәүчеләрнең күпчелеге фатир, автомобиль яки җир участогына салым квитанцияларын тутырып элеккечә үк түли. Фәридә Галимова да шундыйларның берсе. Приходит уведомление, если не приходит, то значит я прихожу в налоговую. Белешмә хәбәренең килүен көтәм. Әгәр килми икән, инспекциягә барып ачыклыйм. Соңга калмыйча барырга тырышам. Ой беткәнче ачыклап, салымларны түләп куям. Шул ук вакытта быел салым ташламаларыннан 1 миллион чамасы кеше файдаланган. Аларның тулайым суммасы 1 миллиард 400 миллион сум. 2020 ел эчендә салым хезмәткәрләре конвертларда яки шәхси кабинетка 2 миллионнан артык белешмә хәбәр җибәргән. Салымнарның гомуми суммасы 8 миллиард 100 миллион сум. Түләмәүчеләргә суд приставлары килә. Арестовано порядка 200 машинага арест салынган. Шул исәптән кыйммәтле машиналарга да. Бездә 100 мең сумнан алып 300 мең сумга кадәр транспорт салымын түләмәүчеләр дә очрый. Нигездә салым түләүчеләр бу эшләрне каплыйлар. Соңгы вакытта гына да транспорт салымы буенча 21 миллион сум бурычны кире кайтардылар. Штраф түләмәүчеләрне ачыклау һәм җаваплылыкка тарту буенча рейдлар көн саен диярлек уза. Гражданнарга 1 декабрьгә кадәр миллек салымнарын түләү өчен 3 атна вакыт калды. Әмма әлегә Татарстанлыларның нибары 25% гына салымнарны түләгән. Гадәттә, халык салым буенча әҗәтләрне соңгы көннәрдә түләргә күнеккән. Әйтик, узган ел кыш башланганчы Татарстанлыларның 85% салымнарын түләгән.
Бу Идел буе федераль округында иң яхшы күрсәткеч. Быел бу күрсәткеч югарырак булыр дип ышана солым хезмәткәрләре. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Казанда танк училищесі янында махсус блокпост җәелдерелгән. Куркынычсызлыкны тәэмин итүнең яңа ысуллары нинди? Хәбәрчебез өйрәнде. Тынычлык урнаштыручылар лагерына һөҗүм итәләр. Команда буенча солдатлар үз урыннарыннан коралдан ут ача. Буш патроннар белән ату күнекмәләре уңышлы узды. Шартлы дошманның пехотасы, техникасы юк ителде. Бригада әлеге күнекмәләрне өйрәтүләр вакытында күрсәтә. Бу хәрбиләр төрле урыннарда тынычлык урнаштыру миссиясендә дә катнашкан. Это учебное место воссоздано на основе... Әлеге өйрәтүләр урыны Карабактагы кебек тулысынча кабат торгызылды. Барлык шартлар да шундагы кебек охшаш. Казанда коллектив иминлек турында килешү оешмасы вәкилләренең уртак өйрәнүләре уза. Анда Россия, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Таҗикстан һәм Әрмәнстан хәрбиләре катнаша. Хәрби эштә камиллекнең чиге юк. Шуңа күрә коллегалар белән теләсә нинди аралашу, яңа белемнәр алу, тәҗрибә уртаклашу мөмкинлеге ул. Казан танк училищесі полигонында ачылу тантанасында хәрбиләрне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов сәламләде. В ходе учения мы увидим, как совершенствуется выучка и мастерство командиров и солдат, формируется новый подход к современному применению миротворческих сил ОДКБ. Ахырына кадәр тынычлык урнаштыручылар блокпостларда, кочаклар лагерьларында күнегүләр үткәрә. Гуманитар йөк салынган колонналарны озата, биналарны яулап алуда катнаша. Ания Гыйбадуллина, Вадим Струминский, Илдар Галиутдинов, Татарстан яңалыклары. Казанда яңа инфраструктура объектлары төзелеше планлаштырылган. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Бу шулар автомобиль йөртүчеләргә шатлык. Вознесение тракты төзелеше август аенда ук башланды. Аның маршруты Гвардия урамын Җиңү проспекты МГД трассасы белән таштыра. Гомуми озынлыгы 12 чакрым. Маршрутта югары тизлекне саклау өчен 2 тоннель, җәяүләр өчен 3 җир асты һәм 1 җир өсте юлы төзелә. Вознесение тракты МГД федераль трассасына чыга. Шәһәрнең үзәгелешен читтәге районнар белән тоташтыра. Ул һәр яклап отышлы магистраль булырга тиеш. Вознесение трактында әлегә кулачлы төзелеш эшләре алып барыла. Тиздән магистраль ачыла. Ул киң полосалы була. Урыны белән 17 метр киңлектә. Һәр яктан да ишәр полоса. Бу магистраль төзелеше яңа планлаштыру проектларын башлап җибәрә. Совет районының якын тирә территорияләрен үстерү өчен этәргеч булып тора. Төгәлрәге булачак микрорайонның социаль инфраструктурасы 11 трак комплексын, 6 мәктәпне, 14 балалар бакчасын һәм поликлиниканы үз эченә ала. Яшьләндерү мәйданы 36 гектарны тәшкил итә. Яңа йортлар 38 мең кешегә исәпләнгән. Шулай ук коммерция, транспорт һәм инженерлык инфраструктурасы объектларын төзүдә каралган. Фанис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Татарстан яңалыклары. Бүген Бөтен дөнья татар конгрессында хатын-кызларның ак калфак оешмасы белән бергәләп уздырылган Каз өймәсе йоласы фестиваленә йомгак ясала. Берникадәр тәнәфестән соң ак калфак җитәкчесе Кадрия Идрисова белән әңгәмә карый аласыз. Бездән аерылмагыз. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Шаян ТВ каналы эшли башлаганга 3 ел. Шаян балачак иленнән Мөршидә Җиһан репортажы. Сәхнә тулы милләтебез киләчәге, яңа буын балалары, берсеннән-берсе иҗади талантлы балаларны бирегә Шаян ТВ каналы җыйды. Бүген Шаян ТВның туган көне, бу бик зур бәйрәм. Мин Сәлем фестиваленең финалисты. Бүген безне бүләкләделәр. Миңа Шаян ТВ каналы бик ошый. Мин үзем анда Шаян география тапшыруын алып барам. Шаян ТВга бик зур уңышлар телим. Бәйрәм барышында каналның гомуми эшчәнлеге, бик күп төрле сәхифәләре, кызыклы проектлары турында балалар бик үтемле итеп җиткерде. Мин татарча сөйләшәм дип аталган әлеге җыр Шаян ТВ үткәргән конкурста иң әйбәте буларак бүләкләнгән иде. Гомумән концертта күбесенчә балалар каналы оештырган фестиваль конкурс финалистлары чыгыш ясады. Мин Шаян ТВ каналын бик яратам, чөнки ул балалар өчен, чөнки ул бик файдалы.
Файдалы икәнлеген алар әле яши аңлар. Араларында бәлки Шаян ТВ тәэсирендә ил җитәкчеләре дә үсеп җитәр. Без үскәндә мондый мөмкинчелек юк иде, мондый игътибар безгә балаларга карата. Без үскәндә инде үзебез күп нәрсәгә өйрәндек. YouTube'да юк, интернетта юк. Музыка коралларында үзебез баскалап, үзебез килеп өйрәнгән кешеләр. Хәзерге балаларга карыйбыз да, менә мин шушы сәйлән конкурсына жюри буларак утырып, һәм инде әйтәсем килә, хәзерге балаларга бу зур ярдәм. Әлбәттә, Рөстәм Нургалиевич бик дөрес уйлаган бу якны, чөнки безнең киләчәгебез менә шушы балалардан тора. Әмма сүз белән генә булмый, гамәл кирәк. Бу җәһәттән Ришат Төхфәтуллин Шаян ТВга гел ярдәмгә әзер. Сәйлән конкурсы җиңүчесе Камил Вәлиевкә вокал дәресләр укыта. Балалар өчен бик күп проектлар ясадылар. Сәйлән проекты, мәсәлән. Бу балаларга бик күп мөмкинчелекләр ача. Шаян ТВ дип аталса да, максаты җитди. Татар телен популярлаштыру, мультфильмнар, фәнни популяр фильмнар, фикерләүне үстерүгә ярдәм итүче тапшырулар аша балаларны татар телен өйрәнүгә кызыксындыру. Һәр хәлдә Шаян ТВның каналы белән бер үк көнне ачылган сайтларында шулай язылган. Аның исеме Шаян булса да, аның эшләгән эше бик мөһим. Безнең халкыбыз өчен ул шаяру гына түгел, ул татар халкының күңелен, аның яшәвен, аның җанын, аның әһәңен саклап калу һәм аны шушы балалар күңеленнән саклый башлап, шаярмыйсы гына. Аның эшләгән эше, мәгънәсе аның бик кыйммәтле һәм бик кирәкле. Кирәк икәнлеген Шаян ТВ каналының дәүәти һәм дәүәнисе дә бик яхшы аңлый. Дәвәнием дигән шундый матур җыр бар. Аны безнең кызыбыз, аңагыбыз Наилә җырлый. Һәм инде без менә шул җырда биюдә катнашабыз. Бу инде безнең өчен әйтеп бетергесез шатлык. Наилә башкарган дәвәни җыры быелгы балачак җыры конкурсының жюри әгъзасы Разил Вәлиевкә дә ошаган. Балалар билгеле ул туганда талантлы булса, сәләтсез бала булмый. Әмма ләкин ул сәләтне күреп бит үстерергә кирәк. Аларга канат куярга кирәк. Бу яктан караганда Шаян ТВның җитәкчелеге, гомумән тыйнның җитәкчелеге искиткеч зур эшли. Билгеле моңа инде дәүләтнең дә ярдәме, Марат Гатович Әхмәтовның да ярдәме, башкаларның да ярдәме тоелып тора, күренеп тора. Марат Әхмәтов җитәкләгән татар телен үстерү һәм саклау мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Шаян ТВ каналы балачак җыры «Мин татар баласы» дип аталган конкурслар оештырды. Аның нәтиҗәсе сәхнәдә дә, күргәзмәдә дә ачык чагылды. Шаян ТВ каналының берничә шушы чарасында катнаштым инде. Һәм көннән-көн инана барам, ышана барам. Әгәр дә безнең бу канал булмаса, бу кадәр бихисап балалар белән шитергән шундый милләтебез язмышы, телебез өчен башкара торган бу эшләрне кем башкарыр икән дип. Бу үзенә күрә бер бушлык булган бит инде. Менә Шаян ТВ бу очракта үзенең урынын кирәк урынында кирәкче тапкан. Балалар каналының тарихы әле языла гына башлады. Тамырлары тирән булмагач, нәтиҗә чыгарырга да иртәрәк. Шунысы бәхәссез, ул эзләнүдә, аның үз тамашачысы бар. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Программабызны матбугат күзәтүе белән дәвам иттерәбез. Аның белән сезне мин Назим Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы язмаларны күзәтүне дәвам итәбез. Совет чорында тәрбияләнмәгән буын уллар өчен октябрь бәйрәме буларак танылган 7 ноябрьне бигүк белеп бетерми. Ялмы-ял, әлеге бәйрәмнең быел тагын 2 кызыл көн белән бергә халыклар бердәмлеге һәм Татарстан Конституциясе көннәре белән бәйрәм ителүендә кайберәүләр абайламый калды. Андыйлар өчен Ватан Татарстан газетасында халыклар бердәмлеге көне уңаеннан төшендереп язылган фикер урын алган.
Газетаның сәяси күзәтүчесе Рәшит Фәтхрахманов быел 16-нчы тапкыр үткәрелгән яңа бәйрәмнең асылы нинди булырга тиешлеген ассызыклап булай ди. Бүгенге катлаулы дөньяда һәм авыр вазгыятьтә бердәмлек һичшиксез кирәк. Тик чын күңелдән берләшү һәм бер сафта булу өчен тигезлек сорала. Халыкларның тигез хокуклыгы кәгазьдә генә түгел, гамәлдә тормышка ашырылуы таләп ителә. Халыкларның телләре чикләнә икән, аларның яшәү рәвешләре оныттырылып, ассимиляцияләү сәясәте алып барыла икән, йөрәкләр дәрәҗәсендә берләшү һәм тантанага ирешү мөмкин эш түгел. Иземтә тәмам. Бәйрәм араларында әлдән-әле базарга азык-төлек алырга чыгып йөргән халык бәяләрнең кай җирдә икәнлеген дә белми калмагандыр. Шул ук Ватан Татарстан газетасы да базар хәлләренә үзенең бер битен багышлаган. Базарда иң тотрыксызы кәбестә бәясе икән. Былтыр аның килосын халыкка 5-6 сумнан кешкә сатып бетергән булсалар, быел аның бәясе 40 сумга сикергән. Әле кышка таба бәяләр тагын да югарырак үрләргә мөмкин дип фаразлый белгечләр. Бәрәңге бәясе дә шул тирәдә 40-50 сум. Күп кеш тырышлык сырытаган хезмәт белән шөгыльләнергә теләүчеләр алга табада кимүен дәвам итсә, әле кичә генә шалкан бәясендә йөргән яшелчәләрне читтән алтын бәясенә кайтарырга туры килмәгәе. Бүгенге иҗат яшьләр нинди дигән сорауга җавап табарга теләүчеләргә Ватан Татарстан газетасы журналисты Гөлгенә Гыймадованың Нурбәк Батулла белән ачыктан-ачык әңгәмәсен укырга киңәш итәр идем. Безнең илдә кешене бакыйлыкка күчкәч кенә бәяли башлыйлар. Фәндәс ага Сафиуллинның бөеклеген исән чагында да таный идек. Ләкин югалтканнан соң аның гадәти сөйләгәннәрнең төбендә нәрсә ятканлыгына тагын да ныграк төшенәсең. Мәдәни җомга газетасындагы аның мәктәп китсә ни калыр дигән язмасын укып чыккан кешеләр моңа тагын кабат инангандыр дип уйларга кирәк. Аның балалар бакчасыннан башлап милли университетлар белән тәмамланган тулы милли мәгариф системасын булдыру халкыбызның милләт буларак исән калдыру өчен иң кичектермәс, иң кайнар, иң мөһим проблема. Тарихи язмышыбыз алдында бүген иң җаваплы бурычыбыз дигән сүзләрен васыят буларак кабул итсәк иде. Шәһри Казан газетасындагы игътибарга лаек язма йөрәгендә ата-бабаларыбызның курку белмәс рухын саклаган шагыйрь Фәнил Гыйләҗев белән әңгәмә дияр идем. Шундый фидакар затларыбыз күбрәк булса, Фәндәс ага Сафиуллинның васыятләре дә сүздә генә калмас иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саулашам. Исәнлектә күрешик. Бүген Бөтен дөнья татар конгрессында хатын-кызларның Ак калфак оешмасы белән бергәләп уздырылган Каз өймәсе йоласы фестиваленә йомгак ясала. Ак калфак җитәкчесе Кадрия Идрисова Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфирында фестивальнең үзенчәлекләре турында сөйләде. Студия кунагына без дә сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Кадрия Раисовна, хәерле иртә. Сөйләшүне Каз өймәсе йоласының халкыбыз тормышында тоткан урыныннан башлыйк әле. Казлар гомумән шундый безнең татар өчен илаһи кошлар итеп сайланган. Һәм инде алар бик күп гасырлар буе безнең тормышта татарның тормышы белән параллель барган кошлар булар. Чөнки яшәеш көнкүрештә безнең халыкның яшәеш көнкүрештә казлар бик күп роль уйный. Ул азык буларак та, куллану материаллары буларак та, һәм тормыш көнкүрешендә нәрсәгә генә барып тотынсак та безнең каз белән күп әйберебез бәйле. Хәтта менә гореф-гадәтләр, туй юлаларына карасак та, аның пешкән казлар манда, каз мендәренә киленне бастыру манда, пар каз мендәре әзерләүме, яңа йортка чыгучыга каз мендәре бирүме. Менә алар барсы да шул кадәр ниндидер бер тәңгәллек белән халык тормышына кирип киткәннәр алар. Һәм шуңа күрә дә ул казлар безнең тормыш көнкүрешебездә бик зур роль уйныйлар. Мин һәр вакыт менә кабатлыйсым килә, әбиемнең әйткән бер сүзен, үземнең җырак әбиемнең әйткән сүзен, ул әйтә иде, менә каз ул кызыкаем. Ул каз бер атка тиң дидер. Менә бу инде мин Актаныш кызы, безнең Каентүбәнең Актаныш җирлегендә Каентүбәдәге сөйләш, минем җырак әбием Хафаса әбиемнең сөйләме. Һәм шуннан да уйлыйсың, менә хәзерге вакыт белән уйлыйсың, казның ни кадәр кичкенә кош кебек тоелса да, ул каз бер атка тиңләнгән. Менә шуннан чыгып фикерлек инде. Аның итләре, аның җоннары, аның каурылары, аның канатлары, аның каз аяк, баш, эчәге бөтенесендә халык үзенең көнкүрешендә кулланган. Каз өймәсе йоласына багышланган фестиваль ничек узды? Илнең кайсы төбәкләреннән вәкилләр катнашты?
Безнең ярдәм белән бөтен дөнья татар конгрессы менә безнең Каз өмәсе фестивале нигезләмәсен төзедек һәм ул нигезләмәне бөтен дөньяга дисәк тә ялгыш булмас, чөнки ул әллә кайлардан килде. Без бөтен регионнарга бу нигезләмәне тараттык. Анда 7 номинациясе буенча без көрәш алып барабыз һәм ул менә җиңгән кешеләр безнең бик күп күләмдә каз асраучылар. Бүгенге көндә безнең Россия кимәлендә 46 мең каз асраган кешеләребез дә бар. Анда 28 егетебезнең исем фамилияларын без җыйдык, алар белән таныштык һәм без мөслимгә җыелырга тиеш идек. Чөнки каз өмәсе фестивале безнең мөслимдә булырга тиеш иде. Ләкин күрәсез, мондый чорда халыкны күпләп җыю шикләнгән. Һәм шуңа күрә инде безнең мөслимнәр ярминкә итеп үзләрендә аны үткәрделәр. Без менә бүген бөтен дөнья татар конгрессында менә шушы 7 номинациядагы без менә шушы бәйгегә йомгаклау ясадык. Бөтен дөнья татар конгрессының милли шурай рәисе, Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары Шейх Разиев Васил Габдулгаяз улы һәр җиңүчегә үз кулы белән бүләкләр тапшыра. Безнең җиңүчеләребез Башкортстаннан да, Татарстаннан да, Орынбурдан да, Самарадан да, Хымодан да һәм шул ук вакытта Төмәннән дә төрле өлкәләрдән безнең җиңүчеләребез һәм 7 номинация буенча бик кызыклы эшләр килде. Үзебездә гаҗәпләнеп карап, үзебезнең халкыбызның, татар халкының бердәмлегенә, дуслыгына һәм үзебезнең гореф-гадәтләрне бик теләп кабул итүенә һәм аны онытмыйча саклап килүенә сокланып карыйбыз һәм сокланып рәхмәт әйтәбез. Пандемия сәбәпле мөслимдә быел бөтен Россия каз өмәсе фестивале кичектерелсә дә, шушы елга бәйле онлайн чаралар туктатылмыйдыр бит. Авыл халкы туганнары бергә аралашып яши бит инде алар. Алар барыбер җыела, казы мәдрәсәләрен, балаларны җыялар, оныкларны, укучыларны, хәтта балалар бакчасындагы безнең балалар белән дә үткәрәләр. Менә бу һәрбер җирлектә үтә. Һәм аның үткәнен бөтен безнең күрсәткечләре бар, чөнки аларның видеоларын җибәрделәр. Һәм пандемия булса да, ул бит инде аралашкан кеше туганнар бар, аралашып яшибез. Һәм барыбер бу өмәләр үткәрелеп барыла. Фестиваль итеп без менә быел беренчесен тәгаенләдек. Аның инде үзенең символлары, үзенең эшләнде, үзенең музыкалары. Менә ул бер умыртка баганасына утыртып куелды. Һәм менә шушының нигезендә без һәр елны бу фестивальне үткәреп барачакбыз. Фестивальнең кызыклы материаллары белән кайдан танышып була? Менә ул онлайн форматта безгә бөтен материаллар да килде. Алар турыдан-туры материалларны җибәрделәр. Ул материалларны без менә сезгә дә кайберсен тапшырырбыз. Һәм шул ук вакытта безнең үзебезнең конгрессның сайты бар, анда кирип карарга мөмкинлекләр булачак. Безнең үзебезнең Ак калфакның сайтлары бар, контакт челтәрләрендә, Инстаграмнарда, анда бөтенесендә һәр берсен куеп күрсәтеп барачакбыз. Халыкка таныштырачакбыз. Чөнки халыкка өйрәнергә кирәк. Анда бит каз итен ничек пешерергә, менә каз итенең түшкәсен ничек пешерергә, казны ничек тузларга, казны ничек какларга, аның алымнары бик күп төрле. Һәм пар казларны ничек әзерләргә, аны инде мишкә тыгып ничек әзерләргә, шул вакытта ничек тутырырга казны, нәрсәләр белән тутырырга була. Аның бурай белән тутырылганы да бар. Аның бик кызыклы инде ул. Менә ничек әзерләнгәне, кыйкаларны ничек әзерләнгәне, үрдәкләрдән ничек әзерләр, каздан ничек әзерләр. Анда бик күп төрле алымнар бар. Шуңа күрә без халыкка бу материалларны җиткерәчәкбез, Алла бирсә. Киләсе елга нигезләмәне без яңа елдан киләсе елга нигезләмәне 2нче елга кергәч нигезләмәне җибәрәчәкбез һәм анда инде билгеле безнең бөтен адреслар, кая җибәрергә, ничек җибәрергә бөтенесе күрсәтелгән була. Һәм шуның буенча без эшләячәкбез. Чөнки һәрбер җирлекнең, районның да, һәрбер регионның үзенең конгресс җитәкчеләре бар, үзенең Ак калфак җитәкчеләре бар. Алар белән элемтәдә торып та алар аны эшләячәкләр. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез татар хатын-кызларының Ак калфак оешмасы җитәкчесе Кадрия Идрисова белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде, хөрмәтле телевизор караучылар. Халык санын алу тәмамланырга 5 көн калды. Без сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Бездән аерылмагыз.